Яңасы каналында халқыбызның яратқан тапшыруы жырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәле. Жырлыйк әле. Саулармысыз мөхтәрәм тамашачылар, яңа сезонда кабат без бергә рәхәтләнеп җырлыйбыз, күңел ачабыз, чөнки бүген бездә ниһаять җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, җыр, моң сөюче татар халкы. Саулармысыз, без сагындык. Хөрмәтле дуслар, бүгенге кунакларыбыз да медицина хезмәткәрләре. Коронавирус дигән мәкерле шир белән көрәшнең алгы сафларында хезмәт куючы, зур хөрмәткә лаек булган шәфкать туташлары һәм шәфкатьле Рауил әфәнде. Кешелек дөньясы бу изге җаннар алдында баш ия, рәхмәт укый. Безнең җырларыбыз бүген сезгә дан булып яңгырасын иде дигән теләктә идегез әле тапшыруыбызның төп уенчылары белән танышып китик. Һәм инде беренче уенчы Рузинә Зәмдиханова. Сезнең алкышларыгыз. Икенче уенчыбыз Равил Хакимов. Өченче уенчыбыз Нурсия Низамова. Менә алар үзләре. Кәефләр ничек, егетләр, кызлар? Шәп, әйбәт. Сезнең кәефләрегез яхшы. Зинһар өчен бөтен авырлыкларны Читкә куеп, рәхәтләнеп ял итик. Күңел ачык бүген. Ярыймы җырлап, күңелләрне дәвалыйк, сихәтлик. Килештекме, егетләр, кызлар? Ә хәзер әйдәгез, бергәләп, рәхәтләнеп, үзебезчә Җырлыйк әле. Җырлыйбыз, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 бирем. Биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл алачак. Димәк, инде уенның һәр өлешендә 30 балл уйнатыла. Беренче өлеш безнең тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый безгә татар халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп, исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Төгәл исем кирәк, аңа игътибар итегез. Һәм инде җавапның әзерлеген без өстәлдәге музыка уен кораллары ярдәмендә белдерәбез. Ә хәзергә кулга алабыз. Шыңлатып карыйк әле, уйнап карыйк. Уен коралы белән танышыйк әле. Бөтенесе дә шулай бердәм итеп, матур итеп уйнап күрсәттеләр. Шулай итеп җавап бирәбез, дә җырлап карыйбыз, уйлыйбыз, төгәл исемен искә төшерәбез һәм шартлатып 10 баллны алабыз төгәл җаваптан соң. Ярыймы? Ә хәзер инде дуслар, уеныбызның беренче өлешен башлыйбыз. Шушыны җырлавында сагынганбыз бит. Игътибарыбызны Нәҗип абыйга юнәлтәбез. Әйдә, Нәҗип абый, сез сиңа беренче көй. Беренче нотада яңгырарга өлгермәде безнең Нурсиябез. Бу безнең Аккоен җыры. Аккоен, нәкъ шулай. Кичкенәдән белгән, балачактан белгән җырларыбыз шулай бит. Каян беләсең әлеге җырны? Мәктәптә җырлау Әлбәттә, шундый әхлакый тәрбиябез бар бит мәктәптә. Шундый кыю кызыбыз. Афәрин дияс кала һәм дөрес җавап. 10 балл сезнеке. Беренче 10 балл. Һәм без уен тәртибе буенча әлеге җырны бергәләп җырлыйбыз.
жырғамынға сусағанлар, Біздің ойыншыларымыз қойшағында елмайып қоя, қойшағында мұңсыланып қоя. Шул мәктәп еллары искә төшә торгандыр, сагындырадыр дип уйлыйбыз аларга карап. Һәммәбезне дә сагындыра. Инде алга таба барабыз. Алда икенче сорау. Тыңлыйбыз икенче көй. Инде. Кем өлгеррәк булды? Рауил дип ишеттем. Рауил өлгеррәк булды. Так, бу җырның исеме Сандугач Гөлкәем. Сандугач. Сары сандугач. Сары сандугач баласы. Сандугач. Кушымтасын искә төшәле. Сандугач. Һәм Күгәрчен. Күгәрчен. Аллага шөкер булдырды. Рауилгә әлеге алкышлар чөнки ул үзенең беренче балын алды. Тәбриклибез, котлыйбыз, алкышлыйбыз. Рәхмәт сезгә. Шуны сизеп алдым әле. Кем җавап бирә, шул катырак җырлый башлый. Үзенең 10 балын отрабатывает. Әйтәм бит, Рузинәдә чират хәзер дип. Рузинә өчен җаната башлады инде. Шундый матур итеп хисләнеп, елмаеп, шундый матур итеп җырлап тора инде. Рузинә синең өчен җанатам. Әйдә, алга таба игътибар, өченче сорау. Нәҗиба бәйдәле. Татар халык җыры мәк чәчәге. Дөрес, хөрмәтле дуслар. Бернинди сөйләшү, бернинди килешү юк дуслар. Бары тик менә безнең ярдәм итәргә булган теләгебез аңа күчте сыман җавабыбыз. Рәхмәт, тәбриклим, котлыйм. Шулай бит. 10 бал синеке. Рәхмәт. Беренче өлешебез инде узып та китте. Димәк инде безнең уен кагыйдәсе буенча
Parlaq mizgil vaqti kelib җитте, хөрмәтле дуслар. Беренче уенчыбыз Рузинәгә. Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзенең җырлау осталыгы аша бөтен татар дөньясына күренү мөмкинлеге бирә һәм без аны Parlaq мизгил, йолдызлы мизгил дип атадык. Рузинә турында сөйләр өчен сүзне Татарстанның һәм Рәсәйнең ат казанган табибы Рауия Гаязовна Мухинга бирәбез. Игътибар экранга. Земдиханова Рузинә Рөстәм кызы. Тумышы белән Чувашия Республикасы Батыр районы данлыклы Шыгардан авылыннан. Бала чагыннан җыр биюне яраткан кыз Буа шәһәренең медицина килиятен кызыл диплом белән тәмамлый. Һәм Казанда безнең 7нче хастаханәдә эшли башлый. Аның шифалы куллары аша күпме аурулар уза, сәламәтлек ала. Табиб билгеләгән һәр процедураны пөхтәлек, төгәллек белән иң мөһиме яратып башкаручы безнең Рузинәбез. Ихлас ышаналар, хөрмәт итәләр аны эшендә. Фәрештәдәй ап-ак халат кигән, шәфкать туташы син. Көнме төнме ярдәмгә киләсең, гүя инде оҗмах кышы син. Уңышлар сиңа бүгенге җыр бәйгесендә, Рузинә. Бик зур рәхмәт, Рәвия апа. Кызыклы матур таныштыруыгыз өчен инде хәзер Рузинәнең үзенә күчәбез. Игътибарыңны экранга юнәлтәле, хәзер без синең бәхетеңне сынарбыз. Анда төрле музыка уен кораллары чыгар. Шуларның күңелеңә хуш килгәнен сайлап әйт. Мин кичкенәдә бирле баянда уйнадым, шуңа күрә баянны сайласым килә. Менә бит. Ашык әле. Тальян гармун. Бик яхшы. Начар түгел. Арасында аның 0 да бар. Шуңа күрә сез бәхетле. Нәтиҗәдә синең 20 балл. Рузинәне тәбриклибез, котлыйбыз. Минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Беренчедән, мине монда матур бәйрәмгә чакырганыгыз өчен. Әти, әниемә бик зур рәхмәт яусын. Ике бабама, ике әбимә бик зур рәхмәт яусын. Эшемне бик тә яратам. Коллегаларыма бик күп сәлам әйтәсем килә. Шыгырданга минем бик зур сәлам әйтәсем килә. Шыгырдан якларынданмы сез? Шыгырданлар инде үзләренекен күптән таныдылар. Рәхмәт үзеңә килгәнең өчен. Шыгырданларга зур сәлам җырлык әле тапшыруыннан. Parlaq mizgil. Aşı dağdan karşı aldım, sızılıp dağlar atkanın, güngel yılı yüzle üzek, dalmasın kanatlarım. Güngel yılı yüzle üzek, dalmasın şişme şıldırıdır şakma taşaslarında bir yudum su jideriydi sağınğan şaklarımda bir yudum su jideriydi sağınğan şaklarımda. Yegiremde minib gidem aşı dağ başlarına istelikке yazasım var şul dağның taşlarına isen şakta yazasım var şul dağның taşlarına.
Бик зур рәхмәт, Рузина. Бик зур рәхмәт. Әле шуны да әйтәсе килә Рузина турында. Республикабызда табиблар хөрмәтенә багышланган ак чәчәкләр конкурсында да катнашып, уңышлы чыгыш ясаучы җиңүче кызыбыз дип әйтәсе килә. Инде әлеге уңыш нәтиҗәләре үзе үк әйтеп тора, синең ни кадәрлек оста башкаручы, үз һөнәреңне яратып эшләүче кеше икәнен. Рәхмәт сиңа, Рузина. Иҗат кешесе икән. Безнең Рузинабыз. Без инде, дуслар, шушы алкышлар белән икенче өлешебезгә күчәбез. Һәм әлеге өлеш безнең уйла әле дип атала. Бу өлештә инде безгә тыңларга түгел, яхшылап уйларга, игътибарлы булырга, җырларның сүзләрен белергә кирәк була. Чөнки экранга аерым бер җырдан сүз тизмә чыгачак. Сез бу сүз тизмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Җырларны яхшы беләбезме? Беләбез. Хәзер күрәбез инде, шулай бит. Кем яхшырак белә икән, тикшереп карыйк әле. Икенче өлеш. Уйла әле, бу сүзләр кайсы җырда. Уйлыйбыз, карыйбыз. Чәчәк ата гөлләр дә. Ага. Безнең өлгеррәк булды Нурсия. Нурсия өлгеррәк булды. Инде азга гына соңга калды Рузина. Тыңлыйбыз сине, Нурсия. Бу җырның исеме Җидем җиләк. Җидем җиләк, дөресме, матурым? Дөрес? Biz de аңлап өлгермәдек һәм дөрес дип күрсәтә безнең компьютер. Афарин, афарин. Рәхмәт. 10 балл сезнеке. Тәбриклибез, кутлыйбыз. Нәтиҗәдә 20 балл. Рузина белән Нурсия тигезләште. Җиләкле аланнарга сәяхәткә барып кайтыйк әле. Рәхмәт. Инде шушы урында үзебезнең тапшыруыбызның музыкаль инструменталь ансамбленә дә рәхмәтләребезне җиткерик әле. Бер-берсен уздырып, дәртләнеп, рәхәтләнеп уйныйлар. Рәхмәт сезгә. Кириллов Николай, Мартин Шамсетдинов, Дина Закирова, Нәҗип Батырдинов. Барысын да әйттем, өлгердем, Аллага шөкер. Җиләк дигәннән, җиләк җыярга вакыт булдымы бу ел? Юктыр инде. Быел булмады. Ашап та алмады быеллар. Ашап та булмады быел. Менә бит. Киләсе елларда күп итеп җиләк җыярга насыйп булсын дигән теләктә Әйе. калабыз. Хәзергә инде икенче сорауга күчик. Җыр кирәк. Субханалла, машалла. Нурсия. Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк. Байҗаны, сезгә нинди җыр кирәк. Сезнең алда югары өчен сандугач теле кирәк. Менә шулай. Туктатасы да килми бит, нишләргә микән безгә? Байҗаны. Ай җаный. Нурсия. Афарин. Булдырасың. Нәтиҗәдә 30. 30 балл. Тәбриклибез, кутлыйбыз.
Жыр білмеген, жыр сүймеген бізде бүтінлей деп әйтәсе килә. Безнең тапшыруда сирәк дигән гел юк. Бик сирәк. Әйдәгез. Инде 3нче сорауга күчик. Икенче өлешебезнең соңгы соравы. Игътибарыбызны экранга юнәлтәбез. Шулай үтә дигән сүз тезме? Әлеге 10 бал кемнеке булыр икән? Китә, шулай үтә. Алга таба чык әле. Яз килә дә китә. Нәрсә шулай үтә, Равил? Бу җырны белмәгән кеше юктыр инде. Бу Салават абый репертуарыннан Уфтанма җыры. Уфтанма. Нәкъ шулай. Раис Ханнанов көе татар халык сүзләре Уфтанма. Тәбриклибез Равилне, аның нәтиҗәдә 20 бал. Әйе. Безнең Рузинә белән тигезләштеләр. Уфтанырга язмасын, хөрмәтле дуслар. Һәр нәрсәдән матурлык, яхшылык табып, җырлап яшәргә насыйп булсын һәммәбезгә дигән теләктә без инде икенче өлешебезне тәмамлыйбыз һәм парлак мизгелгә күчәбез. Равилгә килеп җитте безнең парлак мизгел вакыты һәм инде игътибарыбызны экранга юнәлтәбез. Хакимов Равил Ринат улы. Арча районы Пешәнгәр авылында туып үсә. Мәктәпне туган авылында тәмамлап, Казан медицина килиятенә, шәфкать туташлары, егетләре әзерләү бүлегенә укырга керә. Медицина килиятендә егетләр алтын бәясе инде алар. Менә мин үзем 70нче еллар башында укыдым. Безнең төркемдә 30 кызга 2 егет иделәр. Менә игътибар үзәгендә иде бу егетләр безнең кызларның. Равил килиятта укыган вакытта да бик күп мәдәни чараларда катнаша. Әле дә аны директор Зөһрә Анфасовна хәтерли. Бигрәк тавышы матур иде. Җырчы булып китеп, медицинаны ташлап китмәсә ярар иде дип курка идем дип искә ала. Әле армия сафларында да хезмәт итәргә өлгерә безнең Равил. Ә хәзер ул безнең хезмәттәшебез. Физиотерапия бүлегенең бик тә оста, белемле массажисты. Үзе булган, үзе уңган егетебез Равил. Уңышлар сиңа бүгенге бәйгедә, кыю хезмәттәшем. Әлеге кызыклы таныштыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Равил, хәлләр, кәефләр? Шәп. Әлбәттә, бу хәтлек мактагандан соң. Әйе. Игътибарыңны экранга юнәлтәле. Җырлар алдыннан без синең бәхетеңне сынап алабыз. Бәлки кәефең тагын да күтәрелеп китәр. Бирсен Ходай. Без Баллар шулай алмашынып теләп торабыз. Әйе. Кайсы уен коралын сайлыйсың? Скрипканы сайлыйга. Скрипка. Дине. 20 бал. Дине, без сиңа 20 бал җибәрә, нәтиҗәдә 40 бал. Тәбриклибез. Шәп. Барсын да узып киттеңме? Узып киттең. Тәбриклик әле, Равилне. Парлак мизгел. Беренче ярты рәхмәт әйтәсем килә
шақырған жырлыға тапшыруына рахмат бик зор. Нәҗавис сезгә беренче чиратта, һәм инде икенче чиратта Рауль апа Гаязовнага безне оештырып алып килгән өчен шушында. Һәм инде бик күп сәламнар әйтәсем килә Ашар районы Пешәнгәр авылы халкына, дусларым, туганнарыма, әти-әниемә, абый-сеңлемә, әбиемә һәм дә инде бергә эшләгән хезмәттәшләремә һәммәсенә бик күп кайнар сәлам. Şişmələr gibi saf hislərim jırıma talpına jırım qaynar şişmə bulsa tatlı suyun özümüşmi birer idim hizmet sigen halkıma jırım qaynar şişmə bulsa tatlı suyun özümüşmi birer hizmet sigen halkıma her bir şatlık quyosh nurlari bo'lib o'rilim inim ko'nglim turina yurak jirlarimda shulay quyosh kibik yoqdi nurlar so'nsin yürek jırlarımda şulay quyosh kibik yaktı nurlar sipsin iydi doğup o'sgan jirime yürek jırlarımda şulay quyosh kibik yaktı nurlar sipsin iydi doğup o'sgan jirime jırım qaynar şişmə bulsa tatlı suyun özümüşmi birer idim hizmet sigen halkıma birer idim hizmet sigen halkıma. Rahmat. Big zor rahmat. Şəfqətli Raul, hörmətli dostlar. Рауль, әлі шулай мұңлы итеп, матур итеп біздің тапшыруда шығыш жасауынан тыш, біздің пандемия башланып кеткеннен берле қызыл зонада эшләүче егетебез. Үлкен табиблар берген барлык таләпләрне яхшы итеп башкарып чыгучы егетебез. Шиксез зур рәхмәтебез сиңа. Шуның белән, хөрмәтле дуслар, уеныбызның 3-нче өлешенә күчәбез. Ул Кара әле дип атала. Бу өлештә безнең төп уенчылар видео сорауга җавап эзлиләр. Әлеге видео сюжетларны төшерергә ярдәм иткән һәр кешегә үзебезнең шиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Бу алкышлар сезгә. Бу язмаларда алар бернинди әзерлексез, таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Ә сез инде аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Төгәл исем кирәк безгә. Минем уйлавымча, медицина хезмәткәрләренә әлеге җиңел бирелер. Ни өчен дигәндә, алар инде кешенең кыяфәтен күреп үк аңа диагноз бирергә сәләтле кешеләр. Бу очракта аның ширен эзләмәгез, бары тик нәрсә җырлаганын аңларга тырышыгыз дигән теләктә 3нче өлешне башлыйбыз. Игътибар белән карыйбыз. Беренче видео язма. Нурсия өлгеррәк булды. Аз гына соңга калдың, Раул. Кайдасың сез 18-ім, 19-ым, 20-м, яшік еллары деп атала ялышмасам. Кайдасың сез яшік елларым. Ура! Болды бұл. Афарин, афарин.
Яшьләр генә булуларына карамастан бар җырларында төгәл исемнәрен беләләр, сүзләрен беләләр. Рәхмәт сезгә. 10 балл. Нәтиҗәдә 40-мы? 40 балл. Тәбриклик әле дуслар. Инде хәзер Рауил белән тигезләштеләр. Искиткеч матур җыр, шундый иштәлекле. Әлеге җырны тыңлый барыгыз да яшьлегегезгә кайтып килгәнсездер. Җырлык әле тамашачысының күңеленә май булырдай, бал булырдай җырларны эзләп тапшыруыбызга җиткерүче тапшыруыбызның баш мөхәррире Нәҗип абый, рәхмәтебезне җиткерик әле. Бу алкышлар сезгә рәхмәт, Нәҗип абый. Күп тамашачыларыбыз рәхмәт әйтә. Икенче сорау. Икенче видео язма. Өченче өлеш. Карыйбыз. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на. Рузина өчен борчыла башлаган им ниһаять Той син. күлмәге. Той күлмәге әлбәттә. Кияүдәме үзең? Минем 17 октябрьдә туем була. Рузина, без синең өчен бик шатбыз. Алдан котларга ярамаса да, иң изге теләкләребезне сиңа юллыйбыз. Күңелеңдә булган барлык хыялларың син уйлаганча чынга ашсын дигән теләктә. Туйга репетиция. Бергәләп җырлыйбыз. Киттек. Епәктән кызлар туя, алкышлар, алып бит ул, ясын әйдә алкышлар. Туй күлмәге кигән кызлар, көннәр
күлмәге бір күнлікме, той күлмәге ғұмырлік болсын деген тілекте халқыбызның данлыклы уллары қызларына Наил Касымовқа, Ризда Ахияроваға, әлеге жырның авторларына зур-зур рәхмәтләребезне һәм қойнар сәламнәрен җиткерәсебез килә. Рәхмәт сезгә. Алда үшінші соңғы видео язма. Сендинем бішатлығым, сен жашлым, яшылағым, бізілді сайын көзілім көгінде. Сихірләгән сыман? Сендинем бішатлығым. Рузина болды менің ойлауымша. Сіз неше ойлайсыз? Аз ғына Рузина үлгірірек болды. Алғышмасам, зинхар ашуланма, Нурсия, тыңнап қарайбыз сені. Bir gine minutqa. Bir генә минутқа, дұрыс. Bir gene sekundқа сынға қалдың Нурсия, зинхар ашуланма. 10 бал Рузияға тәбриклейбіз, алқышлайбыз. Рузина, 40 бал иесі. Біздің ойыншыларыбыз барсына тигізләшті. Ох! Менә шулай. Үзебезгә алкышлык әле. Булдырдык бит. Шушындай матур күтәренке ноктада безнең инде 3нче өлешебез дә азагына якынлашты. Димәк, инде парлак мизгел Нурсиягә килеп җитте. Ә без инде янәдән Равия Гаязовның таныштыруын тыңлыйбыз. Ихтибар экранга. Низамова Нурсия Ринат кызы. Апас районы Данлыклы Мурзалар авылында туган. Әтисе Ринат, әнисе Инҗи балаларын эш сөючән, тырыш, җырга моңга гашык итеп үстергәннәр. Кешеләргә ярдәм итәсе килү теләге Нурсияны мәктәпне тәмамлагач Казан медицина килиятенә алып килә. Хыяллары чынга аша максатчан кызның. Безнең Җинче клиник хастаханәнең кардиология бүлегендә 4 ел инде шәфкать нурлары чәчә ул. Җыр моңга, сәнгатькә, әдәбияткә мәхәббәте Нурсиягә эшендә дә ярдәм итә. Ул барлык хастаханәдәге бәйрәм чараларында катнашып, безне дә, авыруларны да гел сөендереп тора. Киләчәктә дә аңа уңышлар, бәхетле булуын телибез. Ак канатлы фәрештә кебек безнең Нурсиябез. Уңышлар сиңа бүген сеңлем. Бик зур рәхмәт. Хәзер Нурсия безнең бәхетен сынайбыз. Ихтибарыңны экранга юнәл, күңелеңә хуш килгән Уен кралын сайлап әйтче. Әйдәгез барабанны сайлыйбыз. Бәрмә уен кораллары. Сайларга булды бик. Кириллов Николай. 10 бал, хөрмәтле дуслар. Бу безнең уеныбызның төп нәтиҗәләренә йогынты ясаучы 10 бал. Шуңа күрә алдан ук тәбрикләп куйсак та була. Җырлык әле сәхнәсе сезне көтә. Рәхим итегез. Парлак мизгел.
Үзеңнең чыгышың белән тапшыруыбызны тагын да ямьләндереп җибәрдең. Гомумән авыр шакларда да җырлап дәваланырга насыйп булсын. Нурсия Низамова, бу алкышлар сиңа. Һәм инде җырлаган җырыңдагы сыман, күңелеңә якын булган кешенең теләгең булса, җилкәне бул, бикәсе бул, иркәсе бул дигән теләктә, күңелеңдә булган бар хыяллар син уйлаганча вакытында чынга ашсын дигән теләктә үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Рәхмәт сиңа. Инде тапшыруыбызга төп нәтиҗәләр ясарга вакытта килеп җиткәндер. Беренче уенчыбызның нәтиҗәдә 40 балл Рузинә Зимдиханова. Сезнең алкышларыгыз. Икенче уенчыбыз Равил Хакимовның 40 балл. Нәкъ шулай ук 40 балл. Һәм инде тапшыруыбызның җиңүчесе Нурсия Низамова 50 балл иясе. 50 балл. Тәбриклибез. Татар җырын югары зауык белән башкарып милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән мактау дипломы белән бүләкләнә җиңүчебез. Рәхим итеп ал, Нурсия. Тәбриклибез. Тагы да һәммәгездә тагы да матур җырлар өйрәнеп, янәдән безне үзегезнең килүегез белән матур җырларыгыз, моңларыгыз белән шалтландырып яшәгез дигән теләктә рәхәтләнеп җырлап яшик. Ярыймы? Килештекме, дуслар? Рәхмәт сезгә һәммәгезгә дә. Менә дуслар, без ике атна дәвамында медицина хезмәткәрләренә кушылып җырладык. Тапшыру ахырында программаның авторы Нәҗип абый берничә сүз әйтергә тели. Әйдә, Нәҗип абый, рәхим ит. Хөрмәтле дуслар, барыгыз да беләсездер инде, бу көннәрдә медицина хезмәткәрләре нинди киеренке шартларда эшлиләр. Шулай булса да алар вакыт табып килделәр һәм бу тапшыруны оештыру әлбәттә Равия Гаязовнаның ярдәменнән башка һич тә барып чыкмас иде. Үзебезнең иҗат төркемебез исеменнән аңа бик зур рәхмәт белдерәбез һәм инде җырлый гали сәхнәсенә чакырабыз. Равия Гаязовна, әйдәгез әле, үзегезнең хезмәттәшләрегезгә, коллегаларыгызга музыкаль сәлам юллагыз әле. Мәшәкатьләреңне оныт инде беразга, сыйпап чәчләреңне бер иркәлә бер назла. Утыр әле янарыма, ялы булсын җаннарыма. Утыр әле янарыма, ялы булсын җаннарыма. Төбәп карап килә бер сөенәсем, килә бер өлкәләнәсем, килә бер сөенәсем. Утыр әле янарыма, ялы булсын җаннарыма. Утыр әле янарыма, ялы булсын җаннарыма. Ашыгып кына салкын карап үтмәсен, өстәп бер сөю ялкынның геле сөйтер бетмәсен. Утыр әле янарыма, ялы булсын җаннарыма. Утыр әле янарыма, ялы булсын җаннарыма. Утыр әле янарыма, ялы булсын җаннарыма. Син утырсаң янарыма, ялы була җаннарыма. Җырлый белсәң, кил син безгә, ялып тормалай. Ышаныч, ритм һәм дәрт бирер барабанчы Николай. Кириллов Николай. Таушым булса, моңым булса, каушап калырмын димә. Кил җырла сиңа булышыр безнең скрипкачы Динә. Закирова Динә. Күңелеңдә моң сагыш булса, моңайма җырла булсын.
жырлыйық. Әйдә, җырлыйк әле. Әйдә, жырлыйық. Җырлыйк әле әйдә. Айда жырлыйк. Әйдә, җырлыйк әле. Җырлап яшик без бергә.